Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, ул таба кайбер темалар турында кыскача. Балаларның иминлегенә игътибар, юл кагыйдәләрен искә төшерү һәм мәктәп туклануын күздә тоту яңа уку елына Наил Мәгъдиев яңа бурычлар куйды. Кастрюльләр һәм савытлар әзерлибез. Яршолыда җылылык турбаларын гидравлик сынауның соңгы этабы башлана, ул кайчанга кадәр дәвам итәчәк. 1 сентябрь хәвеф хәтәрсез узды. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, көзнең 1 көнендә Яршолыда 2 яңа мега мәктәп һәм 1 балалар бакчасы үз ишекләрен ачты. Толырак алдагы материалда. Яңа уку елында шәһәр мәктәпләрендә 74 меңгә якын чаллылы белем алачак. Мәгариф учреждениеларындагы иминлеккә аерым игътибар бирергә кирәк дип билгеләп үтте шәһәр мэры аппарат киңәшмәсе вакытында. Нравится кому-то, это не нравится. Школа и детский сад – это не проходной двор. Все, кому положено, родители, провожающие своих детей, педагоги, все, безусловно, имеют право на определенное время, первая категория поменьше, вторая побольше, прийти в школу, в детский сад. Всем остальным, праздно шатающимся, вход должен быть закрыт. Наил Мәгъдиев мәктәп укучыларының юлларда иминлеге темасына аерым тукталды. Мэр сүзләренчә, каникуллардан соң балалар ял иткән, шуңа күрә 1 сыйныфтан алып 11-сенә кадәр укучыларына юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерергә кирәк. Киңәшмәдә каралган тагын бер мөһим мәсьәлә мәктәп туклануын оештыру. Пища должна быть высокого качества, соответствующего температурного режима, вовремя сервирована. Все, что делается руками школьников и руками поваров, наших уважаемых школьных поваров. И оборудование есть, и продукты питания качественные есть, и комбинат школьного питания один из лучших в стране есть, и специалисты достаточно высокого класса и уровня есть в комбинате школьного питания. Все должно быть организовано. Моннан тыш шәһәр мэры ата-аналарны мәктәпкә чакырып аларга балалары өчен ризык әзерләү процессын күрсәтергә дә тәкъдим итте. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кастрюльләр һәм савытлар әзерлибез. Яршолыда 5 сентябрьдә җылылык турбаларын гидравлик сынауның соңгы этабы уза. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында башкарма комитет җитәкчесенең 1 урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, опрессовка барлык ремонт эшләре тәмамланганнан соң яңа җылыту чоры башланганчы үткәрелә. Теманы хезмәттәшебез дәвам итә. Шолда җылылык челтәрләрен гидравлик сынауның 6 этабы тәмамланган инде. Әгәр дә 2022 елда төзексезлекләрнең 141 очрагы ачыкланган булса, агымдагы елда 105. Полным ходом ведутся работы по подготовке к отопительному периоду учреждений соцкультбыта. Из 308 объектов получены паспорта готовности по 305 объектам. Это 99%. Осталось получить паспорта готовности на 3 объекта. Идарәче компаниялар торак фондында шулай ук агымдагы ремонт һәм йорт эчендәге инженер системаларын җылыту сезонына әзерләү буенча эшләр алып баралар. Ремонт турба үткәргечләрне юып, җиһазларны контроль үлчәү приборларын киләү эшләре тәмамлана. В первую очередь подаем тепло в наши стационарные учреждения здравоохранения, больницы, поликлиники, родильный дом, детское и взрослое отделение, инфекционная больница, 5-я горбольница, 2-я горбольница. Там все должно быть готово к приемке тепла. Соңгы опрессовка 5 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Искәрмәләр булмаса, кайнар су белән тәэмин итү вакытыннан алда булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 1-4 сентябрьгә кадәр Татарстанда Россиянең яңа төбәкләрендә яшәүчеләр өчен тавыш бирүнең вакытыннан алда этабы узды. Республикада 4 экстерриториаль участок ачылды. Икесе Казанда, берешәр Әлмәттә һәм Яршолыда сайлаучылар халык советы депутатларын сайлады. Теманы алга таба дәвам итәрбез. Үйләреннән ерак булуларына да карамастан, Запорожье һәм Херсон өлкәләре, Луганск һәм Донецк халык республикалары халкы халык совет депутатларын сайлауда катнаша алды. Участокка кадәр автобус хәрәкәте оештырылган. Донбасс халкы үзләренең гражданлык бурычын үти алды.
Я очень рада сегодня проголосовать и поучаствовать в судьбе моей республики молодой. Вот. Я очень была рада узнать, что у нас здесь организованы выборы в Набережных Челнах. Выборы, конечно, важно, потому что, вот, допустим, в своей республике я, конечно же, знаю этих всех кандидатов, а некоторых даже вот, действительно лично. И поэтому я знаю, что это за люди и что они принесут в моей республике. Вот я и голосовала за своего кандидата. Экс-территориаль участокта ябык кабиналары бюллетеннәр өчен урналар бара, сайлаучылар исә сайлауларны калдырмауларын, аларның киләчәге шуңа бәйле икәнлеген белдерә. Ну, уже летит на выборы, мы надеемся на все хорошее, чтобы у нас было там, вот в Мариуполе у нас ничего нет, чтобы было все нормально. Вот и все, вот и все. Мы выбираем людей, которые за нас будут, вот поэтому мы проголосовали. Выросла бабушка в Советском Союзе, это обязательно. Тем более работала бухгалтером. У нас нету таких отступлений. Надо обязательно все выполнять и вовремя, в сроки. Так что все хорошо. Участок сайлау комиссиясы рәисе билгеләп үткәнчә, тавыш бирү вакытында барысы да яхшы булган. Моннан тыш күчмә төркемдә оештырылган. Работает выездная группа по другим городам: Нижнекамск, Менделеевск, Мензелинск и Елабуга. Остальные, значит, выездная группа будет также проводить голосование в пунктах временного проживания. Это в Жемчужине и в КамАЗ-Жилбыт. Вакытыннан алда тавыш бирү 1-ннән 3 сентябрьгә кадәр иртәнге 8-дән 20 сәгатькә кадәр, 4 сентябрь көнне 15 сәгатькә кадәр узды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Салкын тыю сезоны якынлаша, иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы чара дөрес туклану, ул витаминнарга, минералларга һәм файдалы майларга бай булырга тиеш. Яршалыга Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе кабат килде. Диңгез деликатесларының 35-тән артык төрен Дубрава сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Чавы, чапал, тусак балык, корешка, тунец, кызыл уылдык. Ярминкә киштәләрендә Камчатканың зур байлыгы, диңгез деликатесларының зур исемлеге шәһәр халкында барысында сынап карарга теләк уята. Продукция свежая, замечательная, аромат прекрасный. Взяла чавычу и еще кое-что. Выбор большой, вот не знаем, что выбрать. Стоим вот и спорим с мамой. Все можно сделать, и бутерброд, и так с хлебом, мне кажется, просто рыба полезная. Я в этом отделе сегодня первый раз. Ассортимента очень много, все свеженькие. Я 3 видов попробовала, но сейчас брала белорыбец. Нежная, в меру соленая, жирненькая. Хәтта иң таләпчән диңгез продуктларын яратучыларны да чавычы белән ак балыкның искиткеч тәме битараф калдырмаячак. Тәмен тыш балык организмны микроэлементлар омега-3 һәм омега-6 май кислоталары белән тулыландырачак. Шулай ук чаллылар кызыл уылдык та сатып алырга мөмкин һәм булар барысы да арзан бәядән. Икру попробовала, вот это палтус попробовала. Вот эти тоже попробовала, щавищица, очень вкусные. Я издалека приехала специально за это. Все вкусные, очень вкусные, не соленые, как раз хорошие. Значит, обязательно придем, купим. Камчатка ярларынан тәмле диңгез деликатесларын 9 сентябрьгә кадәр Дубрава сәүдә үзәгендә Автозаводский проспекты 18Б адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. 15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Баччанелло. Впервые в Челнах. Камчатские деликатесы от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 4 по 9 сентября. ТЦ Дубрава. Проспект Автозаводский, 18Б. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Саша, конкурс! Я сделаю межпланетный крейсер, вот что мне нужно. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход, мне нужно все. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Продсклад «Победа». Творог 5% 300 грамм 82,50. Колбаса докторская «Совнарком» 245 рублей за килограмм. Требуется начальник отдела качества пищевой промышленности. График работы 5/2. Вахта. Зарплата 45 тысяч рублей. Телефон 8 987 181 69 17.